Жәй фасылының матур чорында үзенең 60 яшьлек юбилеен Яңа Терешка авылында гомер сөрүче хөрмәтле милләттәшебез Мустакаева Фәридә Фатиховна каршылый. Күркәм гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Вилдан. Улы Илнар, килене Эльвира, улы Фаил, килене Эльвира, оныклары Милена, Данис, Ильяс һәм Эмиль котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Сөекле тормыш иптәшем, Газизәниебез Кирюшкина авылында күп балалы гаиләдә якты дөньяга аваз сала. Менә инде 4 дистәгә якын мин хатынымны мәңгелеккә үз ярым итеп алып кайттым. Ул чактан алып күпме сулар акты да вакыт чапты. Кайнана-кайната янына килен булып төшкән хатыным беренче көннән үк алып, олы ихтирам белән әти дә, әни дә дип кенә эндәшеп гомер сөрде. Әле өстәвенә картәбиләр дә бар иде. Барысына да ярарга тырышып ул сабырлык, түземлек күрсәтеп, бар яклап та бик уңган һәм булган булды. Тормыш иптәше өчен тугрылыклы хатын, бер артлы туган уллары өчен газиз әни була белде. Гомер узды. Улларыбыз да үсеп, үз гаиләләрен корды. Өлкән улыбыз Фаил, киленебез Эльвира белән Тольяттида яшәп, 2 уллары Данис һәм Эмильне үстерәләр. Кече улыбыз Илнар үз янәшәбездә калып, бер йортта гомер сөреп, 2 оныгыбыз Милена һәм Ильясны үстерәбез. 4 оныгыбызга да ягымлы әбекәй булып, авызына кабып оныкларын үстерешә. Киленнәре өчен ул үрнәк кайнана. Аларга да үз киңәшләрен биреп, аналарча кайгыртып ярдәм итәргә ашкына. Гомере буе йорт тулы мал-туар, кош-корт, бакча үстерде. Бер генә дә агызар чыгара белми. Күп санлы туганнары өчен дә ул улы җанлы, киң күңелле кардәш. Һәр вакыт хәленнән килгән кадәр ярдәм итә. Сөекле хатыным, яраткан әниебез, кадерле әбекәебез. Без сине чын күңелдән матур юбилеең белән кайнар котлыйбыз. Алда да бергә булып, бар авырлыкларны да җиңә килеп, бер-беребезгә таяныч та, терәк тә булып яшигәле. Без сине бик яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Алдагы елларың җаныңа тынычлык, тәнеңә исәнлек, күңелеңә олы бәхет алып килсен. Әниебезнең бүген килде бик матур туган көне. Безнең бәхеткә дөньяга сөенеп килгән көне. 60 яшьтә 60 тапкыр булсын сөенер чагы. Я соң Раббым, бирсәң иде олы бәхетләр тагы. Шатлыкларың агып торсын, куанычың өстәлсен, сиңа диеп язып куйган бәхетләрең киләлсен. Барысы өчен рәхмәт укып, бәйрәм белән котлыйбыз. Матур теләкләр белән ул күркәм җырлар юллыйбыз. Хөрмәтле Фәридә Фатиховна, матур юбилеегыз мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Кояштай көлә